Михайларыз бар жамағат. Әйді онлайнда EasyTator тапшыруын давам етеміз. Сіздің білән мен Болат Шайми. Біз жайге басуда. Орыш басуын тапта береді бәйтірлерін. Қазір жай. Біз аны ял етіп, яқын кішілеріміз білән бірге өткерге яратабыз. Әмі бұйыл сақлық білән генә, әлбәттә. Һәм дусларыбыз, туганнарыбыз белән аралашканда, аларга бөтен мәхәббәтебезне күрсәтер өчен ягымлы сүзләр әйтә белү кирәк. Бигрәк тә соңгы арада. Шулай итеп, бүгенге чыгарылыш эмпатия һәм ярдәм күрсәтү өчен 10 гыйбарәгә багышлана. Киттек. Салам, ниһаят. Сагынып беттем инде. Мин дә сине сагындым. Тик әлеге гыйбарәне сез озак кына күрешмеш торган дус туганнарыгыздан ишетә аласыз, яисә аларга үзегез әйтә аласыз. Һәм бу һичшиксез аларга карата булган бөтен яратуыбызны, еракта булганда алар турында һәр минут сайын, юк, һәр секунд сайын уйлап торуыбызны күрсәтә. Әтисе, тотар кызы гына булса ярый инде. Алманиясыннан берәр алманын гына алып кайтмаган булса инде шунда. Әти, әни, таныш булыгыз. Бу Luisa. Rachmat, Teschkere. Hallo, ich heiße Luisa. Es freut mich, Sie kennenzulernen. Рәхмәт төшкере. Яисә рәхмәт яугыры. Әлеге гыйбарә гадәттәге рәхмәт сүзенә караганда матуррак, саулырак яңгырый, шулай бит. Кызык факт, әлеге кире-гыры кушымчалары иске татар теленнән кирип калган. Һәм заманчалаштырыбрак әйтсәк, ул инде рәхмәт яусын була. Анысын да кулланабыз. Allah yardım versin. Salam. Allah yardım versin. Ha? Allah yardım versin. Allah yardım versin. Aha, rahmat. Allah yardım versin. Әлеге гыйбарәне сез нидә булса эш эшләгән кеше яныннан узып барганда, аңа мораль ярдәм күрсәтү өчен куллана аласыз. Моны инде ешрак авылда ишетергә була, бигрәк тә күршеләр бер-берсенә әйтергә ярата. Син печән җыйганда, һәм аннары чәй эчәргә кирип китәләр. Апши! Сәламәт бул. Рахмат. Апши! Сәламәт бул. Рахмат. Сәламәт бул. Сәламәт бул. Яисә исән бул, таза бул, төрле якларда төрлечә әйтәләр. Һәм бу исә төшкергәннән соң әйтелә торган шундый гыйбарә. Төшкерүең тиз үтсен, авырма дигән мәгънәдә әйтелә. Сездә ничә әйтәләр? Комментларда язып калдырыгыз әле. Температураң күтәрелде? Ярар, тизрәк терелергә язсын. Яисә савыгырга, кайбер якларда тазарырга. Димәк, кемнең дә булса авырганын ишеттегез икән, аның савыгуын теләп, әлеге гыйбарәне әйтә аласыз. Тормышта төрле хәлләр була, һәм нык авыр чакларда да дөрес сүзләрне әйтә белү кирәк. Кайгыгызны уртаклашам. Әлеге сүзләр якын кешегезне кайгыртуыгызны, аңа карата булган эмпатиягезне күрсәтү өчен мөһим. Әлегенә куркыныч төшкерде, беләсеңме? Бүтән кеше өендә утырырга тиеш икән, бер-береңә 2 метрдан да якын килергә ярамый икән. Астагфирулла. Яра, әйдә. Хәерлегә булсын. Әлеге универсаль гыйбарә нинди дә булса без үзгәртә алмаган хәлдә үзебезне яисә якын кешебезне тынычландырып куяр өчен әйтелә. Хәерлегә булсын. Хәлеңә керәм инде, кардәш. Ничек ярдәм итә аламсың? Бәлки шишелешне бергә уйлап карарбыз. Хәлеңә керәм, аңлыйм дигән сүзләр гап-гади генә тоелса да, кайчак безгә шуларны ишетү генә кирәк. Безне нинди дә булса авыр сынаулар көткәндә, әйтик, без дулкынланып имтиханнарга әзерләнгәндә, гаиләбез безгә терәк булып тора. Бигрәк тә әби-бабайларыбыз. Әйе, әзер кебек инде. Бераз шүрләтә, алайда. Бер дә борчылма. Бик акыллысың, башкарып чыгарсың. Ходай тел ачкычлары бирсен. Рәхмәт әби. Ходай тел ачкычлары бирсен. Гади итеп уңышлар дип кенә дә әйтергә булыр иде инде, әлбәттә. Әмма әлеге гыйбарәне куллансагыз, якын кешегезгә һичшиксез уңыш елмаячак. Ә инде уңышлы үтәлгән икән, нишлисе генә кала? Дөрес, мактарга. Һәм бу барыбыз өчен дә бик мөһим. Куануны бергә ортаклашудан да рәхәт әйбер юк, шулай бит. Әби, бабай, кызылны алдым. Менә бит. Афәрин улым, булдыргансың. Сезнең белән афәрин сүзен беренче чыгарылышларда өйрәнгән идек бит. Әле аңа булдыргансың дигән сүзен дә өстәп әйтеп булганын белгән идегезме? Эшен уңышлы тамамлаган кешене молодец дип түгел, булдыргансың дип шатландырыгыз. Ә инде
булдырасың инде син дип әйтсәгез, ул кешенең күңеленә май булып ятачак. Чөнки ул үзенең һәрвакыт булдырасын белеп торачак һәм аның үз-үзенә ышанычы тагын да ныгыячак. Бүгенгә менә шулар. Җәйге кәефегезне арттырырга теләсәгез, әйдә онлайн проектының сайтына кіріп чыгыгыз. Анда без төрле җиләк, агач, кош, балык исемнәре, исемлекләрен җыйдык. Сылтамалар аста. Безнең белән татар телегезне камилләштереп үзен дәвам итегез. Әлеге видеоны дусларыгыз белән бүлешегез. Фикерләрегезне язып калдырырга онытмагыз һәм шулай ук безгә киләсе видеоларга идеяләрегезне дә тәкъдим итсәгез, без бик шат булачакбыз. Исән сау! Ни хәлләрегез бар, җәмәгать? Әйдә онлайн That's why I like a good noise when I'm filming. Масканы кайча белән дөрес була кисәң. Әйтегез әле, язып калдырыгыз комментарийларда. Менә шул тышта төшерүнең шундый яклары бар инде аның. Әле кояш менә бөтен дөньяны тутырды шундый. Аха.